Үрнәк булса, өйрәнүе дә җиңел, дип язган чех гуманист мөгаллиме, мөстәкыйль дисциплина буларак педагогикага нигез салучы Ян Амос Коменский. Балалар өчен укытучылар да, ата-аналар да үрнәк булып тора. Программабызда бу темага кагылырбыз. Исәнмесез, бу Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Ярты гасыр да чик түгел. Казан сәүдә-икътисад техникумы юбилеен ничек бәйрәм иткән? Сезнең барыгызны да менә бүгенге шундый зур күркәм бәйрәм белән тәбрик итәм. Барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык телим. Бу бик зур бәйрәм. Үзең сынап кара, ата-аналарга нинди максат белән бердәм дәүләт имтиханын тапшырырга рөхсәт иткәннәр? Хәзерге заманада үзеңнең белемеңне тулаем күрсәтү ул бик бер яктан заманча, икенче яктан бик кирәкле. Данлыклы булып уяну, татар блогерлары үз мәдәниятләрен һәм дә әбиләрен ничек популярлаштыра? Казан сәүдә-икъдисад техникумы ярты гасырлык юбилеен билгеләп үтте. Кунакка тармак ветераннарын чакырып, туган көнендә уку йорты тантаналы концерт оештырды. Казанда Үзәк сәүдә министрлыгы боерыгы нигезендә ачылган Совет сәүдә техникумының беренче директоры Николай Миронович иде. Хезмәттәшләре аны бик дәртле кеше буларак искә ала. ТАССРның атказанган укытучысы фикердәшләрен берләштерә алган техникум булырга тиеш дип эшкә рухландырган. Укытучылары белән берлектә Миронович беренче кабинетларны, лабораторияләрне булдырган, хәтта ки спорт залы, яңа тулай торак нигезләренә чокырлар казыган. Хәзер дә Казан сәүдә-икътисад техникумы шулай ук көн дә алдынгы. Педагоглары, студентлары һөнәри конкурсларда даими катнашучылар. Биредә компетенцияләр үзәкләре, лабораторияләр, остаханәләр җиһазландырылган. Өстәвенә техникум Абилимпикс хәрәкәте үсешенең төбәк үзәге булып тора. Грена Сибуллина уку йортының юбилеенда булды. Танылган студентлар җырында туган уку йортын сагынып искә алу хисләре чагыла. Ә инде уку йортыңның зур бәйрәменә җыелу үзенә күрә бер искиткеч вакыйга. Шул сәбәпле Казан сәүдә-икъдисад техникумы үз юбилеена багышланган концерт белән ишекләрен ачты. Бүгенге тантаналы концертка күп кенә мөхтәрәм кунаклар җыелган. Алар техникумны 50 еллык юбилее белән тәбрик итәләр. Бу котлауларга Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин да кушылды. Хәерле көн, хөрмәтле ветераннар, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле студентлар! Сезнең барыгызны да менә бүгенге шундый зур күркәм бәйрәм белән тәбрик итәм. Барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык телим. Бу бик зур бәйрәм. Казан сәүдә-икъдисад техникумы 1971 елда РСФСР Сәүдә министрлыгы приказы белән оештырыла. Техникумның беренче директоры җитәкчелегендә фикердәшләрнең яшь коллективында гөрләп эш башланып китә. Үз техникумын үстерүгә бөтен көчен куеп эшләгән укытучылар бу вакытларны әле дә җылы итеп искә алалар. Мин техникумга 1974 нче елда килеп, 2016 нчы елны киткән идем. 42 ел эшләдем мин техникумда. Менә беренче көннәрне алсаң инде, анда яшь чаклар. Без килеп кердек техникумга. Безнең директорыбыз Миронович Николай Васильевич иде. Бик белдекле, бик акыллы җитәкче иде ул безнең өчен. Үз эшенә тугры булып җан атып торган остазлар ярдәме белән техникум зур уңышларга ирешә. 50 еллык эшчәнлеге дәверендә 13 меңнән артык урта һөнәри белгеч әзерләп чыгара. Техникумны тәмамлаган студентларның кайсыберләре тәҗрибәләре белән уртаклашыр өчен монда укытырга кала. Миңа монда бик укырга ошый иде. Мин укыган вакытта мин үземә бик күп әйбер алдым, күп нәрсәгә өйрәндем һәм шундый фикергә килдем, минем дә студентларны ниндидер әйбергә өйрәтәсем килә. Техникумның тарихы зур вакыйгаларга бай. Әлеге уку йорты ресурс үзәге, Абилимпикс хәрәкәтен үстерүнең төбәк үзәге булып тора. WorldSkills линиясе буенча белгечләр әзерли, биш төп юнәлеш буенча укытуны башкара, ресторан хезмәте, пешекчелек, чәчтараш, фоторәсем, флористика. Студентлар төрле региональ һәм халыкара чемпионатларда актив катнаша. Мин монда икенче ел гына укыйм, әмма хәзер уже ул миңа икенче йорт сыман. Миңа шундый ошый укырга монда. Монда бик күп чаралар. Ә мин үзем пешекче булачакмын. Мин кечкенә вакыттан бирле хыялланган идем. Нәкъ пешекче булырга. Киләчәктә теге бөек шеф-повар булып, үз ресторанымны ачарга. Бәйрәм концертында Татарстан Республикасы Президенты указы белән техникум директоры Разия Савченконы фидакарь хезмәте өчен медаль белән бүләкләделәр. Бу бүләк җитәкченең дә, барлык коллективның да казанышларын зур бәяләү символы булып тора. Әйбәт остазлар, педагогик хезмәткәрләр, җитештерүгә өйрәтү осталары, болар барысы да техникумның төп байлыгы. Аларның эше илнең барлык тармакларында да кирәкле булган югары сыйфатлы кадрлар әзерләүдән тора. Мондый мөһим эш ахыр чиктә республика һәм тулаем ил иминлеген үстерүдә зур мөмкинлекләр бирә. Татарстанда ата-аналар тарафыннан бердәм дәүләт имтиханын тапшыру көне узды. Акциянең мәйданчыкларының берсе Казанның 183 нче номерлы гимназиясе булды. Башка ата-аналар белән бергә бирегә депутатлар, спортчылар, җәмәгать эшлекләре дә үзләренең рус телен белүләрен тикшерергә килде. Узган программада без быелгы чыгарылыш сыйныф укучыларын имтихан тапшырганда үзгәрешләр көтә дип сөйләгән идек. Иң мөһиме, абитуриентларны психологик яктан әзерләү дип аңлаттык. Инде бу акциянең максаты булачак чыгарылыш сыйныф укучыларында имтиханнар алдыннан дөрес кәеф булдыру. Бердәм дәүләт имтиханын узу механизмнарына үзләре инанып, имтиханның куркыныч булмавын аңлап алган ата-аналар моңа ярдәм итәргә тиеш. Нәрсилә Искәндәрова да моңа инанды. Мәктәпне тәмамлауга һәм чыгарылыш имтиханнарына ике ай ярым вакыт калды. Укучыларда киеренкелекне бетерү өчен бөтен ил буенча ата-аналар тарафыннан БДИ тапшыру көне акциясе узды. Казанның 183 нче номерлы гимназиясендә теләгән кеше имтихан биреп карады. Мондый акция инде бишенче ел үткәрелә. Монда инде без үзебезнең балаларыбызга Ярдәмче булырга тырышабыз. Һәр гаиләдәге әти-әни шуның белән кызыксына. Шуңа күрә бу имтиханнарның процессуаль өлеше, ягъни үткәрелеш, оештырылу тәртибе бигрәк тә кызыксындыра безне. Чөнки бер яктан инде теге предметка әзерлек өлеше белән мәктәптә укытучылар аның белән шөгыльләнәләр. Бала 11 ел буе мәктәптә укый, предмет буенча кирәкле белемнәрен ала, ләкин менә шушы нәкъ имтиханның үзе, аның үткәрелеш тәртибе белән бала, укучы шушы 11 класста гына очраша. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин һәм ата-аналар белән бергә парта артында җәмәгатьчелекнең башка вәкилләре дә утырды. Алар арасында Татарстан Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева да бар иде. Быел республикада рус телен 16 меңнән артык чыгарылыш сыйныф укучысы тапшырачак. Имтиханга ике көн, өченче һәм дүртенче июнь көннәре бирелә. Бу катгый антикат чараларын үтәү өчен кирәк. Әни буларак экзаменга килдем. Э, чөнки улым 11 классны бетерә, 11 сыйныфны бетерә. Баштан дулкынлану хисе кичердем бер бер 10 минут чамасы. Аннан соң ничектер үз-үземне кулга алдым, бөтенләй язып чыктым. Менә үземне бүтән ракурста күрдем инде укучы буларак, әллә ничә еллар элек яшь вакытка кире кайттым шикелле булды. Үзем имтихан биргән Шул вакыттагы дулкынлануларны әзрәк тыярга туры килде. Ә болай әйткәндә, бик авыр түгел. БДИда кайбер чикләүләр гамәлдә, шуңа күрә акциядә катнашучыларның барысының да сумкаларын беренче катта аерым кабинетта калдыруларын сорадылар, ә телефоннарны металл детектор каршында аның янәшәсендәге хезмәткәрләр белән бергә урнаштырдылар. Сейчас же много споров ходит, нужно ЕГЭ или не нужно, очень многие. Ата-аналар арасында бик күп бәхәсләр йөри. Бик күп ата-аналар БДИ кирәк түгел дип зарлана. Мондый акция ата-аналарның имтиханның куркынычы юк икәнен аңласын өчен үткәрелә. Рус теле фәненнән тестта барлыгы 26 бирем һәм инша бирелгән. Ата-аналарга ике тест күнегүләре һәм иншалар рәвешендә кыскартылган имтихан программасы тәкъдим ителде. Аларны үтәү өчен катнашучыларга 50 минут вакыт бирелде. Бик нык дулкынланмаска. Укыган, туплаган белем ул бары тик бер шундый яңа имтихан дибез. Бер яктан ул тагы да бер җаваплы дәрес. Ә бу дәрестә инде син үзең сөйлисең, укытучы лекциясе гына түгел, ә син үзеңне күрсәтәсең. Шуның өчен Хәзерге заманада үзеңнең белемеңне тулаем күрсәтү ул бик бер яктан заманча, икенче яктан бик кирәкле. Әлеге чараның максаты мәктәп укучыларына һәм ата-аналарга БДИ тапшыруга әзерлекнең ничек узуын һәм әлеге системаның ничек оештырылуын күрсәтү. Катнашучылар шулай ук Роспотребнадзор таләпләрен искә алып, имтихан үткәрү өчен нинди шартлар тудырылганын күрә. Температураны, битлекне, санитайзерларны үлчәү, аудиторияләрне җилләтү һәм башка пунктлар. Моннан 40 ел үткән, 40 ел элек булган хисләр кичердем. Чөнки мәктәпне бетергәнгә инде әкренләп тиздән 40 ел була торгандыр безнең. Вакыт үтә. Менә ничек без билетлар белән тапшырган идек, аңа бит әзерләнеп барасың әле, белеп барасың. Анда 35, 40 билетның, һәр билетта ишәр сорау. Ә монда, әлбәттә, тагын да катлаулырак, чөнки сиңа бирәләр принтердан чыгарып менә шушы биремне һәм син аны беренче күрәсең шунда. Күргәннән соң уйларга да кирәк, вакыт та тар. Әлбәттә, монда без тиз генә арада инде кыскартылган вариантны эшләп карадык. Болай, әгәр дә укысаң, мин уйлыйм, балаларга, алар бит әле яшь, яшьләр, аларның башлары да яхшы эшли, хәтерләре дә әйбәт, күзләре дә яхшы күрә. Шуңа күрә аларга язырга әллә ни авыр түгелдер дип. Әгәр чыгарылыш сыйныф укучысы куелган баллар белән килешми икән, ул апелляция бирергә мөмкин. Аз гына аерма булганда, аларны бәяләгәндә мәсьәлә укучы файдасына хәл ителә. Экспертлар чыгарган баллар шактый аерылып торса, өченче тикшерү билгеләнә. Шул ук вакытта апелляциядән соң чыгарылыш сыйныф укучысы балларны арттырып кына калмыйча, киресенчә, аларны югалтырга да мөмкин. Шуңа күрә протест биргәнче яхшылап уйларга киңәш ителә. Татарстанда татар халкы тарихы буенча телевизион олимпиаданы үткәрергә ниятлиләр. Бу ничек булачак, алга таба сөйләрбез. Атна саен кызыклы тәнәфес рубрикасында авторы Нияз Рахман мәгариф дөньясыннан иң гадәти булмаган яңалыклар белән уртаклаша. Сәлам, дуслар! Интернеттагы яңалыклар хакында сөйләшер вакыт җитте. Әйе, бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларны бергәләп үткәрербез. Татарстан тарихы хакында телевизион олимпиада үткәрергә җыеналар. Аны Казан федераль университеты оештырачак. Бу хакта уку йортының Бөтендөнья мәдәни мирас тарих фәннәре мәктәбе деканы Айрат Ситдиков хәбәр итә. Аның сүзләренә караганда, әлеге олимпиада үзе берничә этаптан торачак һәм анда 9-10 сыйныф укучылары катнашачак. Нәтиҗәләр буенча җиңүчеләр КФУга укырга керү бәхетенә ия булырга мөмкин. Бу эштә Татарстан мәдәният министрлыгы да ярдәм итәчәк. Хәзер оештыручылар аны кая һәм нинди майданда үткәрергә икән дип баш вата. Уңышлар катнашучыларга. Зур уңышлар. Бәхетле киләчәк телим. Мәктәпкә куркыныч юл аша. Дагыстанның Хушет авылы балалары көн саен җитди сынау аша уза. Аларны мәктәпкә илтә торган юлы диңгездән 2000 метр биеклектә. Куркыныч тау сукмагы аша үтә. Читтән караганда бу гади сукмак кебек, ләкин бик куркыныч ди өлкәннәр. Кая барасың, авылда башка юл юк. Укучылар җәяү 12 чакрым үтә, ә букчаларын тауга ишәк белән алып менәләр икән. Хушет авылында яшәүчеләр без мондый юлсыз Россиядәге бердәнбер авыл дип саный үзләрен һәм рекордлар китабына керергә телиләр икән. Өстән караганда бу юл чыннан да котны алырлык бит. Страховку, страховку держи. Әби, әби, әбәнәк, әби миннән тәбәнәк диләр мәле. Казанда яшәүче Йолдыз Гәрәева әбисен шулкадәр ярата ки, хәтта аны TikTok йолдызына әверелдерә. Хикмәт шунда, кызның әбисенә оештырылган фотосессиясе халыкта зур кызыксыну уята, хәтта әлеге пост астына 1 миллионга якын кеше лайк куя. Карлык көнендә әбигә шундый бүләк аның үзенә дә ошагандыр дип ышаныйк. Бүгенгә менә шулар, очрашырбыз. Социаль челтәрләрдә үз аккаунтларыбыз барлыгын исегезгә төшерик, сорауларыгызга теләп җавап бирербез, тәкъдимнәрегез буенча сюжет әзерләрбез. Өлкән яшьтә укырга оялма, соң өйрәнүең дә яхшыга. Борынгы грек шагыйре мәсәлче Эзоп сүзләре белән программабызны тәмамлыйбыз. Илһамланыгыз, яңа белем баскычларын яулагыз. Киләсе атнада күрешербез. Сау булыгыз.